Xayrlı gün, qadrli milletdaşlar, hürmetli kollegalar. Bugün biz sizin bilen Tataristan Respublikası Medeniyet Ministerliği, Bütün Dünya Tatar Kongresi hem Tataristan Respublikası'nın medeniyet ülkesinde innovatsiyalar hem tradisiyalar saklav resurs üzeri tarafından uyuşturulgan, her birimiz kütüp olgan Tügerek Uyun Millet Ara Festivalinin açılışında jıyıldık. Başka yıllardagi kebek merkezimiz Qozonga kelu mümkünligi bo'lmasa da endi mana shu onlayn ravishda vaqtimizni motor etib o'tkazishga tirishirmiz. Albatta Qozonga kelu ul o'zi bir zo'r bayram, zo'r voqea, ko'zga ko'z ko'rishib uchrashuvlari o'zini yuturashlar bit. Oldagi yillarda odatlangancha shulay uchrashishga nasib bo'lsin bizga. Endi bu yil biz onlayn formatning bütün mümkünliklarini, bütün üstünlüklarini kullanıp şu oldagi 5 kunni natijali o'tkazishga tirishib. Endi barliq qatnashuvchilarni salamlab ham festivalimizni ochib jibarish uchun so'zni Butun Dunyo Tatar Kongressi boshqarma komiteti yetakchisi o'rinbosari Ilgiz Ildaro'li Xalikovga ham Tatar madaniyat o'stiruv o'zagining xalq ijodini o'stiruv bo'yicha direktor o'rinbosari Yaqubova Elvina Zulfat qizini beramiz. Hayırlı gün, muhterem cemaat. Hayırlı gün, aziz milletdaşlar. Şeksiz şad, әлеге күркәм шараға шақыру келуге һәм форсаттан файдаланып рөхсәт итегез миңа. Һәммәгезне дә Бөтен дөнья Татар Конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Шакиров Данис Фәнис улынан шәхсән үземнең исемнән һәм гомумән Бөтен дөнья Татар Конгрессы хезмәткәрләре исеменнән кайнар сәламләргә. Әлбәттә бүген тарихи вакыйга безнең Түгәрәк уен Халык иҗаты фестивале онлайн форматта уза, барыбыз да аңлыйбыз. Илдәге коронавируска бәйле вазгыять үз корректироваларын кертә, әмма шуңа карамастан без инде хәзер мондый эшләү форматына күнегеп беттек, өйрәнеп беттек, аның тискәре якларыннан күбрәк уңай якларын күрә башладык, өйрәнә башладык һәм бигрәк тә инде мәктәп теле белән әйткәндә яңа компетенциялар үзебездә булдыра башлады. Әлбәттә, әлеге чараның әһәмиятен бәйләп бетергесез, чөнки без беләбез, безнең өчен барыбыз өчен дә халык иҗаты ул һәр вакытта да нигез булды һәм ул шулай булып кала да. Аңа игътибар итү әлбәттә ул кирәк һәм булырга тиеш. Бигрәк тә дәүләт тарафыннан, дәүләт структуралары тарафыннан игътибар итү ул бик зур әйбер. Һәммәгезгә дә уңышлар телим. Әлеге безнең Түгәрәк уен birinci көне ул ялгышмасам программа буенча атнага якын дәвам итәчәк. Мондый форматта инде без җәй айларында, Сабан туйларында уздырдык, онлайн форматта дип әйтик. Шуңа күрә тәҗрибә тупланды. Традицион мәдәниятне үстерү үзәге хезмәткәрләре инде хәзер бу эшне тәгаен өйрәнеп беттеләр. Югары квалификациялы профессионалларга әйләнеп беттеләр. Аларга уңышлар телибез. Һәм инде әлеге безнең эшчәнлек нәтиҗәле булыр дигән өметтә калам, һәм инде ышанычны белдерәм. Һәм әлбәттә безнең оештыручыларга иң зур рәхмәт сүзләрен. Менә нинди генә авырлыкларга карамастан, алар җаен, чараларын табып, әлеге фестивальне уздыру мөмкинлеген булдырулары өчен зур рәхмәт. Һәм инде барыгызга да уңышлар телибез. Хәерле сәгатьтә. Рәхмәт, изгечләрегез өчен. Сәмсез хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Безнең Түгәрәк уен Татар фольклоры фестивале инде матур бер традициягә әйләнде. Бу фестивальне катнашучылар да, тамашачылар да түземсезлек белән көтеп алалар һәм аңа җентекләп әзерләнәләр. Түгәрәк уен фестивале ул татар мәдәниятенең күп төрлелеген чагылдыручы, татар халкын берләштерүче уникаль этномәдәни проект. Татарда халык агач кебек тамырсыз яши алмый дигән мәкаль бар. Шуннан да фольклор фестивале татар халкының көчле, үзенчәлекле, оригиналь мәдәнияте булуын, халыкның бәйрәм, җыр, музыкаль традицияләрендә нинди рухи кыйммәтләр чагылдырганын күрсәтә. Татарлар Рәсәйнең яки дөньяның кайсы гына почмагында яшәсә дә, безне уртак рухи кыйммәтләребез, бәйрәм традицияләре, музыка аһәңнәре, җырларыбыз берләштерә. Быел эпидемиологик вазгыять һәм масса күләм чараларны үткәрүгә илдә кертелгән чикләүләр сәбәпле безнең фестиваль онлайн режимда узачак
Һәм шушы фестиваль алдыннан без онлайн режимда уку-укыту семинары башлап җибәрәбез. Анда белгечләр татар фольклоры үзенчәлекләре турында сөйләячәк. Шулай ук төрле мастер-класслар, мәдәният өлкәсендә танылган спикер белгечләр катнашлыгында түгәрәк өстәлләр уздыру да каралган. Безнең семинар сезгә кызыклы һәм файдалы булыр дип өметләнәм. Фестивальдә катнашучыларга уңышлы чыгышлар һәм лаеклы җиңүләр телим. Безнең белән атна дәвамында булырсыз дип өметләнәм. Кушылыгыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, җылы теләкләрегезгә, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, милләттәшләр. Сезнең өчен шактый кызыклы программа әзерләнде. Инде бу 5 көн эчендә без сезнең белән юла мәдәнияте, бәйтләр һәм мөнәҗәтләр, вокал һәм хореография, инструменталь сәнгать һәм татар милли киемнәре турында семинарлар тыңлап узарбыз. Һәр көнне безнең рәсми Instagramда, Tatfolk аккаунтында киләсе көнгә булачак афиша урнаштырылып киләчәк. Шуңа күрә безнең аккаунтка язылыгыз, кушылыгыз һәм яңалыклар белән танышып барыгыз. Барыбыз өчен дә нәтиҗәле булсын әлеге 5 көн, уңышлар теләп калабыз. Бүген 13 сәгать 30 минутта, димәк инде берничә минуттан сезнең өчен филология фәннәре докторы, доцент Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясе Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының баш фәнни хезмәткәре Лилия Мөхәммәтҗанова чыгыш ясый. Кушылыгыз, киләсе очрашуларга хәтле. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Исән булыгыз, рәхмәт.